Зейде медицина десанта республика акциясы ябылды. Мындай акция районда 3-нче мәртәбә оештырыла. Казан дәүләт медицина университеты, Казан медицина колледжы һәм Чуваш дәүләт университеты студентларыннан торган медицина десанты 4 көн дәвамында Зей районы халкына медицина, социаль һәм адреслы ярдәм күрсәтте. Алар аурулары булып Сәүәләй, Урсай, Утяшкин һәм Яңаспас өлкәннәре булды. Булачак шәфкат ияләре участок табибына 65 яшьтән өлкәннәрне диспансерлаштыруга булышлык итте. Аларга туклану буенча әңгәмә корды, кан һәм күз басымы, кандагы шикәрләрен үлчәде, йөрәкләрен тикшерде. Шул рәвешле алар тарафыннан медицина ярдәме күрсәткәннәр 150-дән артык пациентны кулашлады. Моннан тыш алар район халкына социаль ярдәм дә күрсәтте. Әлеге авылларда яшәүчеләр булачак табибларны җылы каршылады, аларга тормыш юллары ничек көн күрүләре турында сөйләде. Егет-кызлар 5 һәйкәл, 20 ишек алтын тыкардан чистартты. Акциягә мәктәп укучылары белән эшләү блогы да кергән иде. Бу уңайдан исә алар Сәүәләй һәм Яңаспас мәктәпләрендә укучыларга беренче медицина ярдәме күрсәтү буенча мастер-класс, сәламәт яшәү рәвеше буенча әңгәмәләр уздырды.